Сезнең белән Мурат. Йә, Шәүкәт абый, табышмакларына җаваплар табабызмы? Әйе! Башлыйбыз. Беренче табышмак менә нинди. Су өстендә җәяү йөрим, тып-тып басып атлыйм мин. Иң тирән җирдән үтәм, әз генә дә батмыйм мин. Җаваплар: боз өсте, җир, утрау, су өсте. Боз өсте! Әй, яшәнер, дөрес җавап бирдегез. Дәвам итәбез. Бар җирне кызылга буяр, әмма канга буямас. Кайчан гына атса да, беркем куркып уянмас. Җаваплар: кич, таң, кояш, йолдыз. Таң! Әйе, Шәнар, бу таң. Ул атканда беркем куркып уянмый шул. Бик күп телләрне белсә дә, сөйләшми бер телдә дә. Өйрәним дисәң, өйрәтә, карышмый беркемгә дә. Җаваплар, күзлек, тел, сүзлек, аваз. Сүзлек. Әй, яшәннәр, бу табышмакка да җавап таптыгыз. Йөртәләр аны һәрвакыт каты-каты типкәләп, җан фәрманга йөгерә ул, тормый бер дә үпкәләп. Җаваплар. Футбол тубы, коршау, уенчык, курчак. Футбол тубы! Әфәрин, Шәнар! Безнең яраткан уеныбызның иң кирәкле әйбере футбол тубы бу. Шаяннар, бүгенгә әзерләгән табышмакларым бетте. Киләсе очрашуда яңаларын әйтермен. Хуш-хуш!